Hayırlı kün hürmetli tыңлаучыларыбыз. Бүген безнең Дөнья студиясында кунак бар. Ул бик күпләребезнең яраткан җырчысы, Татарстанның халык артисты Зәйнәп Фәрхетдинова. Хайырлы көн, Зәйнәп. Исәнмегез. Иң беренче менә бөтен татар дөньясы исеменнән, чөнки безне бөтен татарларыбыз карый. Туган көнең, гомер бәйрәмең белән котлап китәсе килә. Ходай сиңа сәламәтлекне өеп бирсен. Иҗатың мул булсын. Менә күңелең ни теләй, Ходай Тәгалә сиңа шуны бирсен. Гаилә иминлеге, гаилә тигезлеге, балалар бәхете. Менә Ходай Тәгалә шуннан аермасын. Һәм тамашачыны шатландырып, узак еллар сәхнәдә яшәргә язсын сиңа. Амин, Гөлназ. Рәхмәт яхшы сүзләреңә, теләкләреңә. Әлбәттә, халкыбызга да әйтәсем килә теләкләрегезгә. Әйе. Рәхмәт. Зәйнәп, менә татар җырчысы. Менә синең күзлектән нинди сыйфатларга ия булырга тиеш ул? Татар җырчысы. Ул әлбәттә иң мөһиме үзенең каян чыкканлыгын онытмыйча, үзенең телен, үзенең моңын яратырга тиеш. Яратырга тиеш. Шушы мәхәббәт аркылы үрелеп туырга тиеш аның иҗаты, аның үзенең җырларының асылында барыбер булсын иде менә шушы үзебезнең моңнарыбыз, шушы моңнарыбызны чагылдырган аның җырларда шушлар яңгыраса. Һәм әлбәттә хатын-кыз буларак инде әйтәсем килә нәрсә дип, хатын-кызга без бит инде татар хатын-кызы дибез, үзенә генә хас сыйфатлары бар дибез. Агал япкычы, калфагы, мәсәлән. Менә шушы матур үзебезнең традицион барлык шушы үзенчәлекле матур кабатлап киемнәребездә генә булсын. Шушы иҗатында, мәсәлән, Сәхнә киемнәрендә аларны да чагылдырып, яңа модерн яшьләр яңача чагылдырган әйберләр белән бәйләнеп барса, хатын-кызларга, мәсәлән, ансы да бик килешер иде дип әйтәм. Иратларыбыз икән, иратларыбызда да үзебезнең татар егетләренең һәрвакыт уңганлыгы чагылган, я булмаса инде шушы үткән сүзлеге чагылган сыйфатлары сакланып калса, ул күңелле генә булыр иде. Комачауламаячак. Баетачак кына иҗатны шулай бит. Әлбәттә. Зәйнәп, менә соңгы вакытта мин карыйм, синең киемнәрендә миллилек сизелә башлады. Колфаклар киеп сәхнәгә чыга башладың бит. Бу күңел кушу буенча эшләнә торган эшме, яисә заман шулай таләп итәдер сымакмы сиңа? Алмаштырасы килә инде киемнәрне. Аны югалтасы килми, минем электә дә бар иде кебек инде. Моңарга омтылышым да иң зәңгәр түбәтәем белән минем зәңгәр күлмәгем инде ул безнең арчаның оста тегүчеләре, чигүчеләре, арча чигүләре белән эшләнгән комплект дип әйтим инде бар иде минем электән үк. Әйе, мин аны нәрсәдән әйттем менә хатын-кызларга да менә шушы үзебезнең калфакларыбыз турында онытмасалар дигән сүзне. Чөнки мин үзем инде гел чиста гына татарча киенеп чыкмадым. Ансы дөрес, шушы матур шушы үзебезнең калфаклы түбәтәйле моментларны үземнең заманча киемнәрдә барбер инде. Әйе. Заманга яраклаштырып. Бу яраклаштырып була торган. Әйе, яраклаштырып, ләкин миллилекне саклап, татар тамашасына җиткерү. Шулай, әйе, һәр заманның үзенең бер стиле, үзенең бер юнәлеше була бит инде аның. Әйе. Безнең бит үзебезнең Татарстанда гына түгел, милләтебез төрле җирдә сибелеп яшәгәчтен, алар төрле атмосферада, төрле халык арасында торалар. Шуңа күрә инде бераз бүгенге көндә заманчалаштырып тәкъдим итү ул шулай кирәктер. Әлбәттә, әлбәттә. Зәйнәп, менә җырчы сәхнәгә чыккан чук әле үзенең иҗатын, репертуарын булдыра. Менә без синең иҗатыңда, мәсәлән, мин үзем синең иҗатыңда миңа нык ошый синең халык көйләре. Теге озынрак лирик җырлар. Тамашачыга да шулай, чөнки синең тавышыңа тәңгәл килә торган җырлар алар бит. Чишмә буенда су агышын тыңлап утырган шикелле. Менә әллә нинди хатирәләргә бирелеп китеп, синең җырларыңны тыңлыйбыз без. Менә синең үзеңә җырчы буларак кайсы стильдә җырлау күбрәк ошый? Миңа барсы да ошый. Бу нәрсәне башкарсам да, барыбер миннән яратып башкарам, теләп башкарам. Һәм әлбәттә шул башкара алгандыгын алам инде. Аны бит халык җырының да бит безнең бик катлаулы, бик бит авыр
халык көйләребез инде. Шуңа күрә аларның да шул үзем менә шул башкара алырдайлыгын, әлбәттә үземнең халәтемә, менә шундый күңелемә туры килгәннәрен алам. Алар миңа якын, бер сүзсез, ансыз мин булдыра алмыйм. Үземнең концертларны эшләгәндә дә, әгәр баян белән кыскарак ки уйналынып җырланса да, инде ул вакытта да күңелем булып куя. Инде озынрак кийне җырласам, мин үземнең шундый зур бурыч үтәгән кебек тоям үземне. Һәм миннән үземне җырларга башкарга тиеш дип саныйм. Мин генә түгел, менә без концертларда Зөфәр белән бергәләп чыгыш ясыйбыз бит һәрвакыт. Шуңа күрә мин җырламаган вакытта Зөфәр җырлавы инде безнең концертыбыз буның программасының тулыландырып җибәргән кебек. Байта. Байта. Зәйнәп, менә Зөфәрне телгә алдың. Татарстанның халык артисты Зөфәр, Татарстанның халык артисты Зәйнәп Фәрхетдинова. Менә ике тәкә башы бер казанга сыймый диләр. Ничек сыйып яшисез? Әлбәт, гаиләсе дә бар, сәхнә генә түгел. Хатын-кыз күзлегеннән чыгып алсаң, әлбәттә сәхнәгә чыгып китеп, гаиләңне калдырып китү, ул бик авыр эш хатын-кыз өчен. Мин әйтер идем, хатын-кыз өендә, баласы кырындарак, һәм инде стационар дип әйтәбез, шундый эшләрдә эшләве, гастрольләргә, командировкаларга чыгып китмәү кулайрак дип саныйм хатын-кыз. Озак еллар гастрольдә, юлда чыгып киткән кеше буларак, балаларымны калдырып дип әйтәм инде мин. Чынлап та шулай булды, чөнки һәрвакыт мин аларны үзем белән йөртәлмәдем. Укырга кергәнче садикка кадәр әлбәттә мин аларны алып йөрдем үзем белән, булдырылган кадәрлек. Әмма инде шул менә шушындый белән әгәр дә караш белән яшәсәк, хатын-кызга карата мин үзем шулайрак. Менә әйтәләр бит, кем кайда юк, шунда рәхәт. Шулай. Әлбәттә, өйдә утырсаң инде алай дип әйтмәсең, бәлкем, өйдә генә булсаң. Чыгып җырып кайтасы килер. Дөнья күрәсе килер, әйбит. Әйе, дөнья күрәсе килә әлбәттә. Менә бергәләп без Зөфәр белән чыгып китү, беренчедән мине инде бергәләп аның белән булуыбыз бер яклап тынычландырса, икенче яклап әзрәк әлбәттә аның авырлыгы бар, чөнки һәрвакыт бергә ничектер Ирек юк. Ул иректән дә бигрәк ничектер менә уйлыйсың, ул өйдә торган булса, бәлкем балалар өчен тынычрак булыр дип, андый вакытларда булгалады инде, әлбәттә, әмма без барыбер сыйдык бер нигә. Казанга сыйдык. Без өйрәндек бер-беребезне тәнкыйтьләргә, бер-беребезгә күзәтү алып барып, син булайрак һәм мин булайрак, сиңа шулайрак кирәк, яки репертуар мәсьәләсендә шул теге бер-беребезгә киңәшләр биреп, әлбәттә, шулай бергә йөргәндә без үз юлыбызны инде бер-беребезгә тарата, эшкә карата. Гаиләдә гаиләчә, эштә барыбер бер-береңнең ниләрен кытыерга ярамый, дип әйтәм инде, хокукларын. Барыбер тыерга ярамый, аңарга иркенлек бирергә кирәк. Иҗатта, мәсәлән, аңа ошаган җырны миңа ул күңелемә әйтмәскә мөмкин, әмма ул аны яратып җырлый. Мәсәлән, менә шундый вакытларда бер-береңә ни. Менә син сайлаган яраткан җырны Зөфәр яратмаска мөмкинме? Андый хәлләр була. Нигә җырлыйсың син бу җырны дип әйтә ул. Ул бик ни, теге ничек дип әйтик инде, таләпчән дә бигрәк. Аннан соң ничек дип әйтәбез әле? Менә баштан тәнкыйтьли? Юк, классик дип әйтмәйбез инде, бер яктан бер төрлерәк ниләр. Ярат, онсын язмыйбыз. Бар баштан ачып китте. Нәрсә дип әйтәм, мин читкә кирип киттем. Әмма менә ул бераз консерватив дип әйтәм. Ул ярата бик дөрес итеп бөтенләй бер нәрсә башкарырга. Ул тайпылырга яратмый. Менә аның өчен кадерле традициялар кебек әйберләрне барыбер инде. Менә ул шундый нәниләр белән татар халык җыры икән. Ул аның ничек башкарылырга тиешлеген белеп, менә шушы үзебезнең өлкән буын җырчыларыбыз шушы
Илһам абыйларыбызны һәм инде җиренә җиткереп җырлаган Әлфия апалар һәм башка үзебезнең шушы олы җырчыларыбызның башкаруларыннан тапшырылган әйберләрне, мәсәлән, ул югалтмыйча. чагыштырып, менә бүгенге, бары тик шулай гына булырга тиеш, дип инде шулай да сакланып кала дип әйтә һәм дөрес. Мәсәлән, менә инде без икебез җырчы буларак, шулай продюсер булса да ул, я бүген булмаса бер-беребезгә икенче төрлерәк булыр, җиңелрәк булыр бәлкем. Әмма без шушы авыр әйтмичә, икебез дә җырчы булуыбызга карамастан, икебезгә дә юл биреп, икебез дә тиешенчә әйтәбез бит, красный строка, кызыл юл белән, мәсәлән, бер дәрәҗәдә без аның белән концерттагы bütün авырлыкларны бергә алып бардык. Зәйнәп, менә синең башкаруда Сусау, Сибгата Ким сүзләренә. Аннан соң Асия Юнусова сүзләренә авылым хатирәсе. Мин әле җырларын берничәсен генә искә аламай бит. Булар инде татар җыр сәнгатенең классигына әйләнгән. Һәм аның тарих битләренә теге алтын хәрефләр белән язылып, җыр киштәләрендә үз урынын алган җырлар. Алар күп, санап битсәң, кул бармаклары гына җитмәячәк. Әйдә менә шу урында синең башкаруда моннан 10 еллар элек төшерелгән авылым хатирәсе дигән җыр клибын карап китик әле. Туган якка кайттым әлеменнән, сагындырган читтә гөлйөрәк, хатирәләр уяу һәр кырыктан, бала чагым чыга йөгереп, иянекләр һаман шул икәнләр, тышканнар һаман шул икән, күршеләргә сәлам бирим дисәм, кемнәр исән, кемнәр юк икән. Тапшыруыбыз дәвам итә. Бүген бездә кунакта Татарстанның халык артисты Зәйнәп Фәрхетдинова. Зәйнәп, менә шушы җырларыңны барласак, мин алда телгә алып киттем бит. Кадерле булып, менә йөрәк, аны җырның һәрберсе кадерле, чөнки син аны иҗат итәсең, син аны тудырасың, ул синең балаң кебек. Шулай да теге күңел турында үз урынын алган, үзенең истәлеге, хатирәсе булган җырларны барласак, элегрәкләре турында әйтик инде без монда бит. Иҗат шактый күп иҗат ителгән. Кайсылары иң кадерлеләре? Иң кадерлеләре Зәңгәр кыңгыраулар. Күңелендә калганнар, әлбәттә инде, бер сүзсез. Әмма менә шушы әле баягына әйткән җырны Сусау дигән ул менә ул да бик кадерле. Кадерле җырлар күп. Шулар арасында менә бу җыр ул сәхнәдә җырларга өйрәткән җырлар. Алар безгә кадәр дә башкарылган, мәсәлән, менә шушы Сусау дип аерым гына менә шушы җырны алганда, ул без беренче сәхнәгә аяк баскан вакытларда конкурсның таләпләре иде. Менә шушындый катылы классик композиторларыбызның җырларын башкару таләпләре бар иде. Менә шушы вакыттан ук ул җырны башкарырга өйрәтә торган, менә шушы тәрбияли торган җырларга керә. Безгә кадәр дә башкарылган һәм киләчәктә дә яшьләребез барыбер шушы җырларны җырлап, ул үзен сәхнәдә башкару осталыгын җыя торган җырлар булар. Һәм алар сакланырга тиеш. Мин аны беренче көннәреннән үк башкардым. Мин хәтерлим ул җырны, чөнки шәп итеп, матур итеп, тыңлыйсы килеп тыңлаган вакытлар менә шундый теге игътибар көчле җыр, җыры көчле, тавышы көчле, җырчысы матур. Сүзләре барса тәңгәлгән, сиңа бик тәңгәл торган җыр иде ул. Менә шундый җырны табуыма башта авыр булуына карамастан мин аны алып шул үзем белән үземнең репертуарыма керттем. Һәм менә быелгы чыгышларымда да мин аны барыбер яңартырга булдым. Кабат халыкка җиткерәсе килде. Мондый җырлар бар. Булар инде әлбәттә безнең генә түгел, киләчәк яшьләребезне дә
сәхнәгә чыгарырга Тәрбияли торган җырлар. тәрбияли торган җырларыбыз бездән дә калса, бу да бик тә бәхетле һәм эшләнгән эш юкка китмәгән, бушка булмаган эшләгән эшебез дип без дә сөенер идек, әлбәттә, киләчәктә безнең җырларыбызны яшьләребез искә төшереп башкарып йөрсә. Зәйнәп, менә сез Зөфәр белән бергә дуэтлар башкарасыз. Дуэт җырларны кайсыгыз сөйләй? Дуэт җырларны Менә гомерләр зая булмасын, шәп Әйе. җыр, әйбит, күңелгә үтеп керә торган. Тавышларга шундый матур куелган сезнең анда. Менә без теге мин тыңлыйсы килгән интернет шәп эшли бит хәзер. Әйе. Әшә без дә тыңлыйбыз кирәк булган вакытта. дуэтларга Зөфәр менә ул гомерләр зая язмасын да Зифан Агаевның башкаруында шундай ук Әйтмә син авыр сүз. җырлый гали буны диде. Һәм әлбәттә, ни менә шушы кар булсаң каралмамны, бу бит хит дип әйтте. Ул аның ул яктан аның үзенең Сөйли белә. сөйли белүлеге бар. Әйе. Аларны халык бик яратты һәм ул ялгышмады. Менә бездә дә нәкъ точкасына тиде. Зәйнәп, менә хәзер йөрәк бит ул 18дә бит. Хәзер малайны карап торасың, 26 яшьлек малаем бар. Берсе 10нчы класс укый, зур егетләр бит инде. Булар минекеләр микән дип шаккаткан вакытны булмыймы? Әйе инде, ышанырлык та түгел. Тиз үтә бит вакыт. Бигрәк тиз үткән. Малайлар бит инде әти белән уртак тел табалармы? Аллаһка шөкер, табалар, дуслар, әле алай бүгенге көнгә андый ниләре юк. Аңлашмаган чаклары юк. Әлбәттә инде аңлашылмаган вакытларда Зөфәр инде аңлата белә. Зәйнәп, менә шушы булган бәхетең озын гомерле булсын. Без сине бик яратабыз. Җырларыңны яратабыз, үзеңне яратабыз, гаиләгезне яратабыз. Исән сау булыгыз. Менә киләчәктә татар тамашачысын шатландырып, сәхнәдә озак итеп, озын итеп яшәргә язсын сиңа. Амин. Бик зур рәхмәт. Сүзләрең кабул булсын, теләкләрең кабул булсын. Амин. Әлбәттә, халкыбыз яшәсен. Халкыбыз барында без дә үзебезнең җырларыбызны, моңнарыбызны җиткерергә омтылабыз да, тырышабыз да, рәхәтләнеп чыгып җырлыйбыз. Чөнки халык булганда безгә дә рәхәт, синең үзеңнең үз телеңдә чыгып, рәхәтләнеп сүзеңне әйтү, җырлаудан да бәхетлерәк нәрсә бар микән иҗат кешесе, җырчы кешесе өчен. Килешәм, Зәйнәп, амин шулай булсын. Хөрмәтле тыңлаучыларыбыз, бүген безнең Дөнья студиясендә кунакта бик күпләре безнең яраткан җырчысы, популяр җырчыбыз, Татарстанның халык артисткасы Зәйнәп Фәрхетдинова булды. Ә мин бүгенгә сезнең белән сау булашам.